ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып, иксез-чиксез нигъмәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Иң беренче җәмәгать әйтәсем килә, менә бу бик каты эссе көннәр безгә кыямәт көнен хәтерләтергә тиеш. Бүгенгесе көндә менә шушы кояшның эссесенә кояш карап торган вакытта кояш астында без түзә алмыйбыз. Эш эшләп булмый. Тирлибез һәм янабыз. Бу җәмәгать дөньяда вакытта галимнәрнең әйтүе буенча, дөньяви галимнәрнең санап чыгаруы буенча, кояш бездән 150 миллион километр ераклыкта урнашкан булуга карамастан. Бу кыт чыккыч ара. Ләкин шул арадан ул безне нишләтә? Ә кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә адәм балаларының кояшны баш өсләренә китерәчәк. Бу ара, җәмәгать, бер миль ераклыгы. Бер миль. Километр ярым яки әйтик 2 километр. Адәм баласының баш очыннан кояшның ераклыгы бер миль дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдистә. Менә шушында кешеләр үзләренең кылган гөнаһлары кадәрле шуның күләмендә тиргә батачаклар. Һәм бу кыямәт көнендәге тиргә бату дөньяда ни кадәрле генә азапланып, тирләп, пешеп эшләгәннән соң да, чиратта торып, урамда торып тирләү белән дә чагыштырып булмый торган тирләү. Чөнки адәм баласы шуның хәтле каты тирли, үзләренең гөнаһларына шушы тиргә батачаклар. Иң әз күләмдә баткан кеше ул тубыгыннан, җәмәгать. Тубыктан. Менә тубыкка хәтле аякларыбызны юабыз. Тубыкка хәтле аларның Тубыкка хәтле гөнаһлары шул хәтле булу сәбәпле, тубыкка хәтле батарлар. Аннан соң тезгә кадәр. Аннарысын билгә кадәр. Аннарысын күкрәккә кадәр. Боларны, болар инде җәмәгать гөнаһлары күбәя барганны аңлата. Гөнаһлары күп. Җәмәгать әле хисап башланмаган. Аллаһ Тәгалә сорый башламаган. Муенга кадәр җитәр. Кайбер кешеләрнең батулары. Иң хәтәр бату авызларына керә башлый. Шушы мәхшәр мәйданында тиргә батулары авызга хәтле җитеп, авызларына кереп тончыга башлыйлар. Менә без дөньяда вакытта җәмәгать шушы кыямәт көнендәге эсселектән, авырлыктан котылу өчен дөньяда изге гамәлләрне кылабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Кыямәт көнендә үлчәү куелачак ди. Адәм балаларының гөнаһларын һәм савапларын үлчәү өчен. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, аның күләмен, аның зурлыгын Җир белән күкләрдән киңрәк, диде үлчәүнең зурлыгы. Ләкин ул шуның кадәр сизгер. Мәсәлән, әгәр дә йөзәр килограммны үлчи торган бер үлчәүгә берәр орлыкны китереп куйсаң, ул үлчиме, җәмәгать? Юк, үлчәми, селкенми дә ул. Горчица орлыгы хәтле китереп куйсаң, үлчиме, җәмәгать? Үлчәми. Сизми ул аны. Хәтта электрон үлчәүгә салсаң да, шуның кадәрле тузан бөртеге хәтле бер әйберне, горчица орлыгы хәтле генә булган әйберне аны да үлчәми ул. Ни өчен? Чөнки ул аны сизми. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең үлчәве Кыямәт көнендә җир белән күкләрдән дә киңрәк булган үлчәү, горчица орлыгы хәтле булган изгелекне дә сизәчәк. Ва ин кана мисқала хардалин әтәйнә биһа ди. Без әгәр дә ди бер изгелек горчица орлыгы хәтле булса да без аны китерәбез ди. Һәм кыямәт көнендә шушы изгелекләребез изгелек үлчәүләрендә авыррак булса, ул кеше котылды. Әгәр дә гөнаһларыбыз, хаталарыбыз басып китсә, ул кеше һәлак булды. Ул кеше җәһәннәмле ди. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва әмма ман хаффат мавазинуху фа уммуху хавия" ди. Җәһәннәмнең исемен әйтә. Хәвия дигән җәһәннәм, ди, аның, ди, әнисе булыр, ди. Ни өчен әнисе? Баланы әнисе кочаклаган шикелле, җәһәннәм аны кочаклап алыр. Әгәр дә ул кешенең үлчәвендә гөнаһлары авыррак килсә, ди, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Үлчәгән вакытта кешенең өч төрле әйбер үзгә үлчәнә. Кешенең тәне дә, кешенең гамәле, кешенең сәхифәләре, изгелекләре язган битләр. Һәрберсенең үзенең дәлиле бар. Кыямәт көнендә бик зур һәм бик симез бер кешене китерерләр. Үлчәүдә аның үлчәве, аның авырлыгы черки канаты хәтле дә булмас авырлыгы, ди. Болар кәферләр. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, укыгыз, ди, Коръәндә Кәһаф сүрәсендә. Фәлә нукиму ләһум яумәл кыямәти вазна. Без аларга кыямәт көнендә үлчәүләрне куймабыз. Үлчәмибез. Үлчәрлек юк бер нәрсә дә. Гамәл юк, иман юк, изге гамәл юк. Шуның өчен бернинди авырлыгы юк бу бәндәнең. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, дөньялыкта вакытта менә бүген без исән, бүген без изге гамәлләрне кыла алабыз, мөмкин кадәр кыямәт көнендәге үлчәүләрне авырайтырга тиешлебез. Ләкин без без бер проблемабыз бар. Бер проблема. Без ялкаулар. Без хәтта телебез белән дә зикер кылырга ялкауланабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Тел өчен бик җиңел ди. Менә үткән җомгада әйтелгән зикер. Тел өчен бик җиңел. Аллаһ Тәгалә ярата торган ике сүз ди. Аллаһ Тәгалә ярата. Әгәр дә без бер кешене яратсак, аның нәрсә яратканлыгын белеп, ул яратканны сөйләргә тырышыр идек. Ул яратмаганны әйтмәскә тырышыр идек. Бик каты әйтергә теләсәк тә, ул бит аны алай әйткәнне яратмый дип әйтеп. Аллаһ Тәгалә ярата ди ике сүзне. Ул сүз ди телгә бик җиңел ди. Мизанда ди авыр ди. Карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә ни кадәрле безгә нигъмәтен биргән үзенең байлыгын. Субханаллаһи ва бихамдихи субханаллаһил азим. Субханаллаһи ва бихамдихи субханаллаһил азим. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, әгәр дә бер кеше ди, көненә ди, 100 тапкыр шуны әйтсә ди, аның ди, гөнаһлары ди, диңгездәге күбекләр хәтле булса да гафу ителер ди. Әлбәттә, кечкенә гөнаһлары. Зур гөнаһлар түгел. Аракы эчкән булса, зина кылган булса, дуңгыз ите ашаган булса, бисмилласыз суелган итләрне ашаган булса, отыш уеннары уйнаган булса, сихер белән шөгыльләнгән булса һәм башкалар, боларга тәүбә кирәк, җәмәгать. Тәүбә. Гөнаһларыбызга Аллаһ Тәгалә тәүбә кылырга куша. Зур гөнаһларга тәүбә кирәк. Ә бу тәсбихларны әйткәч, Аллаһ Тәгалә безнең изгелек үлчәүләребездәге изгелекләрне авырайта. Телебезгә җиңел. Субханаллаһи ва бихамдихи субханаллаһил азим. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, җәмәгать, иртәнге намазны укыганнан соң хатыны Җувайрия радияллаһу ганһа үзенең намаз укыган урынында утырып калган. Пәйгамбәребез чыгып китә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Бер заманны духа вакытында кояш күтәрелгәч, кайтып кереп хатыны Җувайриянең әле һаман шушы намазлыгы өстендә утырып торганлыгын күрә һәм сорый: Син бая иртәнге намаздан соң мин чыгып киткән вакыттан бирле һаман шушы халәттә утырып торасыңмы? ди. Ягъни болай гына утырып тормый, зикерләрне әйтә. Күп зикерләрне әйткән. Әйе, ди, Җувайрия әйтә. Радияллаһу анһа. Пәйгамбәребез әйткән шушы вакытта саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ә мин синнән соң ди, синең яныңнан чыгып киткәннән соң ди, дүрт сүз әйттем ди, дүрт сүз. Өч тапкыр. Әгәр дә минем ул әйткән сүзләремне синең бөтен әйткән зикерләрең белән чагыштырып үлчәүгә салсаң, ләвәзәнәтһуннә, синең әйткән бөтен зикерләреңне авырайтып, басып китәчәк ди, минеке авыррак булачак ди. Иртәнге намаздан бирле кояш күтәрелгәнчегә хәтле күпме утырган ул, күпме зикер әйткән. Ә минем әйткән шушы дүрт сүзем ди, дүрт сүз. Өч тапкыр әйттем мин аларны ди, синең бөтен сүзләреңнән хәерлерәк ди, авыррак дигән. Бу бая әйткән зикер белән башлана Субханаллаһи ва бихамди. Субханаллаһи ва бихамдихи. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, гадәдә халкихи ди. Гадәдә халкихи. Аллаһ Тәгаләне мактап тәсбих әйтәм. Аллаһ Тәгалә яралткан бөтен һәрбер мәхлук саны кадәр. Һәрбер мәхлук саны кадәр. Фәрештәләр санын һичкем белми. Җеннәр һичкем белми. Кешеләр саны. Якынча 7 миллиард. Әле безгә хәтле күпме яшәгәннәр, бездән соң яшәячәкләр. Кырмыскалар, бал кортлары, чебен-черкиләр, бөтенесе мәхлук. Шушы мәхлуклар саны кадәр, ягъни җәмәгать, монда ният кылырга кирәк. Әгәр булдыра алсам, шуның кадәр тәсбих әйтер идем, син шунарга лаеклы, Раббым, дип әйтергә тиешлебез, ниятләргә тиешлебез. Гадәдә халки. Җәмәгать, кыямәт көнендә җәһәннәм алып, җәһәннәмне алып киләләр. Пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, 70 мең тоткасы ди. Җәһәннәм сөйләшә, хәтта Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә. 70 мең тотка. Күз алдына китереп карагыз. Һәрбер тоткасыннан ычкынып китмәсен өчен 70 мең фәрештә тоткан. Җәмәгать тапкырлык карагыз әле 20 шушы 70 меңне 70 меңгә. 70 мең тоткадан 70 мең фәрештә, һәрберсеннән 70 мең фәрештә. 29 миллиард 300 миллион. Шушы фәрештәләр генә. Миллиард. Ә калганнары тагы бар. Шушы фәрештәләр санынча, җеннәр санынча, кешеләр, Бөҗәкләр, кош-кортлар, агачлар, бөтенесе мәхлук. Шуның кадәрле тәсбих әйтәр, әйтер идем дигән мәгънәдә килә. Субханаллаһ! Бөтен кимчелектән пакь булган Аллаһ вә бихамдихи һәм мин аны мактыйм. Мактаулы, шуның кадәр мактыйм. Гадәдә халкыһи вә рида нәфсихи, икенче сүз, вә рида нәфсихи. Аллаһ Тәгалә нинди сүзләрдән, нинди эшләрдән риза була, нинди кешеләрдән риза була, шушының кадәр Аллаһ Тәгаләне мактыйм һәм тәсбих әйтәм. Пәйгамбәрләрдән күпме риза булган, шаһитлардан, изгеләргә, изгеләрдән, изге гамәлләрдән, яхшы сүзләрдән күпме Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы. Аллаһның ризалыгы кадәр мактап тәсбих әйтәм, дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу аны үзе уйлап чыгармаган. Аллаһ Тәгалә анарга шушылай тәсбих әйтергә өйрәтә. Бу хәзинә, җәмәгать. Хәзинә. Бу булды икенче хәзинә. Өченче хәзинә. Вә зинәтә гаршихи ди. Тегеләре саны кадәр иде. Ризалыгы кадәр иде. Бусы Аллаһ Тәгаләнең гареше бар, трон. Иң зур мәхлук, иң авыр. Шушы гареш кадәрле, гарешнең авырлыгы кадәр мактап тәсбихлар әйтәм, дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әле бит җәмәгать гарешнең астында курси бар. Урындык дип әйтелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васиа курсиюһус самавати вәл ард". Аллаһ Тәгаләнең курсие ди, җир белән күкләрне чолгап ала ди. Ә шушы курси гареш белән чагыштырган вакытта Сахрага ыргытылган бер түгәрәк боҗра кебек, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Гарешнең зурлыгын карагыз, җәмәгать, күз алдына китереп булмый. Гарешне күтәреп торучы фәрештәләр бар. Аллаһ Тәгалә үзе күтәрә алмаганга күрә яралтмаган аларны. Аллаһ Тәгалә бернигә дә мохтаҗ түгел. Ләкин күтәрергә кушкан Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләне мактап, тәсбих әйтеп күтәреп торалар. Шушы гарешне күтәреп торучы фәрештәләрне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дип сыйфатлый үзе. Миңа рөхсәт бирелде ди, бер фәрештәне сыйфатлап бирергә. Бер фәрештәне, гарешне күтәреп торучы фәрештәне берсен Описывать итеп бирергә, сыйфатлап бирергә ди. Рөхсәт итте миңа Аллаһ Тәгалә ди. Рөхсәт тә юк хәтта. Берсен рөхсәт иткән. Күпме? Колак йомшагыннан алып җилкәсенә кадәр 700 еллык юл. Кая инде җәмәгать гарешне күз алдына китереп булсын. Ә шушы гареш авырлыгы хәтле. Зикерләрне, мактауларны, тәсбихларны әйтәм, дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Вә зинәтә гаршихи. Без җәмәгать боларны ишеткәнебез бар, ләкин без ятлауга, ятлауга салкын карыйбыз. Ятламыйбыз, ялкауланабыз. Ә кыямәт көнендә җәмәгать иң зур Субханаллаһи ва бихамдихи иң авыр әйбер. Мизанда авыр булган әйбер. Ә бит кыямәт көне бер заманны җитәчәк. Бөтенебез каберләребездән торып басачакбыз. Ялангач булачакбыз. Аягыбызда да юк, өстебездә дә юк, башыбызда да юк. Күләгә зонтик юк. Вентиляторлар да, кондиционерлар да юк. Кояш баш өстендә, әйткәнемчә. Шушында нәрсә безгә җәмәгать булыша? Шушы гамәлләребез. Авырайтырга тырышыйк. Дүртенчесе, вә мидәдә кәлимәтихи. Мин әйттем дүрт сүз дип бит инде. Дүртенчесе, вә мидәдә кәлимәтихи. Субханаллаһи вә бихамдихи. Мактыйм Аллаһы Тәгаләне. Тәсбих әйтәм анарга. Күпме кадәр? Аллаһ Тәгаләнең бетмәс, төкәнмәс сүзләре кадәр ди. Аллаһ Тәгаләнең сүзе бетми. Мидәд ул җәмәгать, мидәдә кәлимәтихи. Аллаһ Тәгалә сөйли тора, син яза торасың. Диңгез океаннарны кара итәсең, чернила Аласың каурый каләм, шушыны манасың, Аллаһ Тәгалә әйтеп тора, инде яза торасың. Җәмәгать, анда күпме? Ул диңгез, океан бит ул, җәмәгать. Ул бер күл түгел, ул диңгез, океан кадәр кара. Һәм син манасың да язасың, манасың да язасың. Һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзе бетми ди. Вәләү җи'нә бимислихи мәдәдә. Тагын шуның хәтле өстәсәк тә, дигән. Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Нәрсә ул сүз? Ул гыйлем. Ә без укыйбыз җәмәгать намаз арты саен. Ничек диеп? Вәлә юхитуна би шәйин мин гыйльмихи. Адәм балалары, җеннәр, фәрештәләр Аллаһ Тәгалә белгән гыйлемне һич чолгап ала алмаслар, ди. Белә алмаслар һичбер вакытта да. Нәрсә генә белә алалар? Иллә бимә шәә. Аллаһ Тәгалә теләгәнне генә. Нәрсә теләгән Аллаһ Тәгалә, без беләбез. Шушының кадәр, җәмәгать, Сүзе кадәр, белеме кадәр без Аллаһ Тәгаләне мактап, тәсбих әйтергә, ниятләргә тиешлебез. Әгәр булдыра алсам, белә алсам, шуның хәтле әйтер идем дип ниятләргә тиешлебез. Шушы вакытта, җәмәгать, бу мизанда авыр була. Һәм менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә мирас калдырды. Алтын түгел, көмеш түгел, Алар бер нәрсә дә түгел ул байлык. Пәйгамбәрләр безгә бетмәс, төкәнмәс, мәңгелектә безне бәхетле итә торган, дөнья һәм ахирәт бәхетле итә торган безгә җәмәгать гыйлем калдырдылар. Һәм без шушы мирасны кабул итеп алырга һәм гамәл кылырга тиешлебез. Авырмы инде ул җәмәгать шушы сүзләрне әйтергә? Субханаллаһи ва бихамди. Моны беләбез. Гадәдә халкыһи вә рида нәфсиһи вә зинәтә гаршиһи вә мидәдә кәлимәтиһи. Дүрт сүз. Субханаллаһи вә бихамдиһине санамасаң. Аның белән бишәү. Күпме кадәр җәмәгать без телләребезне шуның кадәр шушылай әйтеп, күпме Аллаһының ризалыгына ирешә алабыз, мизаннарыбызны авырайта алабыз. Ә бит җәмәгать, кыямәт көнендә кайбер кешеләрнең үлчәүләре тигез булачак. Әл-Әгъраф сүрәсендә калкулык дигән шушындый бер калку урын булачак җәннәт белән җәһәннәм арасында. Биегрәк урын. Шушында кешеләр йөриячәкләр. Изгелекләре дә бер тигез, гөнаһлары да бер тигез. Җәннәткә дә керә алмыйлар, җәһәннәмгә дә керә алмыйлар. Җәһәннәмгә керә торган кешеләрне күрәләр дә, Эй, Раббыбыз, безне алар арасыннан кылма, дип дога кылалар. Мөселманнар җәннәткә керә торган кешеләрне күрәләр дә, әйтәләр, Сәламун алейкум, сезгә Аллаһның сәламе булсын, дип әйтәләр. Үзләре дә керергә телиләр алар артыннан, ләкин керергә рөхсәт юк, керә алмыйлар. Менә җәмәгать, күпмедер зикер җитмәгән, күпмедер тәсбих җитмәгән, ялкауланып әйтмәгәнбез, зикерләрне, тәсбихларны әйтмичә калдырганбыз, аятел көрсиләрне укымаганбыз, күпмедер кайчандыр сөннәтләрне укымаганбыз, витрларны укымаганбыз, духа намазларын укымаганбыз, төнлә намазга тормаганбыз. Җиңелгә санаганбыз, гөнаһ юк бит, гөнаһ юк бит. Сөннәт укымаган өчен сөннәт, бу зикер белән әйтмәгән өчен гөнаһ юк бит, чынлыкта гөнаһ юк. Ләкин бөтен шушы бушка уздырган вакытларын искә төшерәчәкләр адәм балалары җәмәгать. Ләкин бу изгелекләре дә, гөнаһлары да тигез булган бәндәләрне Әлбәттә инде, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә соңыннан Үзенең рәхмәте белән җәннәтле итәчәк, җәннәтенә кертәчәк. Ләкин, җәмәгать, бушка уздырмыйк вакытларыбызны, зикерләребезне, тәсбихларыбызны күбәйтик. Кыямәт көннәрендә мизаннарыбызны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә авыр кылса иде. Фирдәүс җәннәтләренә ирештерсә иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиഉд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل